Габдулла Тукай пар ат. Жиктереп барат Казанга туп-туры киттем. Карап, шаптыра атларны кучер суккалап да тарткалап. Кишиде шатлык белән нурлар шешеп ай ялтырый. Искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тарафтан. Уй миңа тик әллә ни җырлый, укый. Нәрсәдәндер күзленгән һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-яткыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремгә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхил бул. И минем торган җирем. Мин булай шулай итәм дип төрле уй кырган җирем. Хуш гомер иткән шәһәр. Инде еракта калдыгыз. Ах, таныш йортлар. Тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Эш куша, яна йөрәк. Хәсрәт эшендә уйда мин. Ичмасам иптәш тә юк. Тик икәүбез уйда мин. Ах, гөнаһым шомлыгы. Бу күчере бик тантагын. Җырламыйдыр бер матурнан. Балдагын якалфагын. Әллә нәрсәм юк кеби. Бер нәрсә юк, бер нәрсә ким бар да бар. Тик юк туганнар, мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа. Мин Гали, бик мулла кем, бик Мөхәммәд, бик Тимер. Берсен дә белмим, әллә кем. Сездән аерылып туганнар, җайсыз, уңайсыз тору. Бу тору әйтергә мөмкиндер кояш айсыз тору. Шундый уйлар берлә таштай каты китә башларым. Шишмә төсле ихтиярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тур шәкер, җиттек Казанга, алдыбызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә, чап күчер Казанга, атларны кумна. Әйтә иртәнге намазга, бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар түрләре пышмаклары. Мондадыр дәртле күңелнең хурлары, ыжмаклары. Монда хикмәт, мәгърифәт һәм монда гыйрфан. Монда нур, монда минем нечкә билем җәннәт тып һәм монда хур. Рәзинә Мөхияр. Теләк. Карт әбиләр өйрәтәләр иде. Теләк телә балам, телә дип. Алар сүзе күңелемә сеңгән. Һәр көн сайын теләк телим бит. Күзләремне ачып җибәрүгә, илгә көнгә телим иминлек. Йөрәгемә яра, җир шарында барган сугыш, ачлык, тетрәүләр. Тынычлан дип җиребезне сыйпыйм. Кемгә кирәк андый күкрәүләр? Күзләремне ачып җибәрүгә, илгә көнгә телим иминлек. Һәр кешегә матур тормыш телим. Дөньялыкка шуңа килгәнбез. Бары сөю, татулыклар белән җир йөзендә көчле икәнбез. Күзләремне ачып җибәрүгә, илгә көнгә телим иминлек. Муса, җәлил, кызыл ромашка. Иртәнге тан нурыннан уянды ромашкалар. Елмаеп хәл сорашып, күзгә күз караштылар. Назлады җиләләрне тибрәтеп акчукларын. Тан сипте эсләренә хуш исле савчыкларын. Шәшкәләр кәйфләнеп, җай гына селкенделәр. Һәм кинәт шунда гаҗәп бер яңа хәл күрделәр. Ерак түгел монаеп утыра ромашка
Ромашка кызы. Тик чуклары ак түгел, кан шикелле кып-кызыл. Ромашкалар бар да ак, аермый бер-берсеннән. Ничек булай берүзе кызылдан киенгән? Әйтләр, син өлкәй ни эшләдең? Ник үзгәрдең? Нигә кызыл чукларың? Нигә алсу тесләрең? Әйтте кызыл ромашка. Төнне минем яныма ятты батыр сугышым. Атты дошманнарына. Ул бер үзе сугышты 15 укчыга каршы. Шиянмәде тик тонда яраланды кул башы. Аның батыр алканы тамды минем чукларга. Минем кызыл күлмәгем бик ошады чулпанга. Җегет китте, мин калдым, каным саклап чугымда. Көн даны сагынып, балкыйм мин тан нурында. Резеда Шарипова аңламады. Өр яңа күлмәгән белән мактаны дип кызларга күбәлек тоткан шикелле. Йөгереп чыктым урамга. Мине күреп шаккаттылар. Хәтта тәссез калдылар. Әйләндереп, тулгандырып, күлмәгемне карыйлар. Шу дим, иплеп, беру киплеп, пышырата күрмәгез. Читтән генә сокланыгыз, кырыйма килмәгез. Эй, диеп торып чыктылар. Ялгызым басып калдым. Нәрсә булды соң кызларга? Һичберни аңламадым. Мәдинә Сәгъдиева, Казаным. Казан бик борынгы кала, музей кала, баш кала. Яңа гасыр башланганда 1000 еллыгын каршы ала. 1000 еллык Казан димәссен. Аңа карап таң калам. Яшь кызлар кебек балкый ул, мин аңа сокланам. Казан минем горурлыгым, Казаны туган йортым. Буннар алышынса да тамырым курымасын. Ушагым бер дә сүнмәсен, кайнар торсын Казаның. Синнән кеше üzülмәсен. Кунакчыл бул Казаным. Хәкимҗан Хариков, хәерле иртә. Иртән торып чыгуга урап алды чебиләр. Әй сөйлиләр,
Ши диләр, козлар әйтә ка-ка-ка, авырдакілер бак-бак-бак, нәни бәпкәләре дә ши токмаклап. Берсен тотып иркәлим, икенчесен иркәлим, алар ши дисә, мин хәерле иртә диям. Тукта, нишләргә, әле төште хәтергә, әнигә дә шулай дип, онытканмын әйтергә.